Төрле елларда чыккан шушы төпләмәләрдә татар халкының тарихы да, татар әдәбиятының үсеше дә чагыла. Казан утлары республиканың татар телендә чыгучы иң мөһим әдәби һәм иҗтимагый сәяси басмасы. 100 ел дәвамында туктаусыз чыккан бердәнбер журнал да. Хәтта Бөек Ватан сугышы елларында да безнең журналыбыз чыгудан туктамаган. Аны менә безнең Габдрахман Әфтәләмовлар, Афзал Шамовлар язалар, фронтовик язучыларыбыз самолетлардан окопларга ташый торган булганнар. Һәм менә дөресен әйткәндә, Казан утларында нинди генә баш мөхәррир эшләсә дә, кем генә эшләсә дә, аның иң зур казанышы шушы 100 ел элек салынган традицияләрне саклау булып калачак. 100 ел эчендә өч тапкыр алфавит алышына, журналның исеме үзгәрә, Безнең юл, Һөҗүм, Совет әдәбияты 1965 елдан Казан утлары дип атала башлый. Монда баш мөхәррир булган Кави Нәҗминең эш шартларын да күрергә мөмкин, редакция хезмәткәрләренең уртак фотолары бар, менә монсында 1949 елларда иҗади командировкаларга барышлары. Казан утлары журналы республикада чыга торган 6 әдәби-мәдәни журналлар һәм газеталар арасында, әлбәттә, иң саллы журнал, иң нык фәнни журнал, иң нык әдәби журнал һәм, әлбәттә, ул бүгенге заманның сулышын тоя һәм милләтнең, милли әдәбиятның, милли мәдәниятнең иртәгәсе турында нык уйлап эшли торган журнал. Бүген юбилей күргәзмәсенә Казахстан, Кыргызстан, Кабарда-Балкария, Якутия, Башкортстан вәкилләре дә килгән. Мин уйлыйм, журнал менән безнең журналдын, Ала-Тоо журналы менән Казан утлары журналдын ортосундагы достук мындан ары бекемделе берет. Адабият достугу, эл достугу деген биздин түрк элдеринин башкы максатын биз ишке ашырабыз. Журнал бүген 9000 тираж белән чыга, республикадан тыш илнең 30 төбәгенә тарала. Ай саен журналда басылган иң яхшы әсәрләрдән кесә китаплары чыгаралар, видеожурнал эшлиләр, әдәби конкурслар оештыралар. Журнал эшчәнлегенә багышланган күргәзмә 27 майга кадәр эшләячәк. Гөлназ Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.